Исәнмесез, эфирді пенжешенбі күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина алға таба төп темалар турында. Бірінші топқыр бірінші сыныфқа білім беру учреждениялары документлар қабыл ете башлады. Прокат пунктлар, киосклар һәм стационар булмаған сезонлы объектлар, олар қойларда болашақ һәм шаулы халқы маңа нишек қорый. Бірінші апрельден болашақ оқушылардан ғоризалар қабыл етіле башлайшақ. Балаларны прописка бойынша болмаған мектеплерге 5 сентябрға қадар бош орынларға қабыл етешекләр. Шәһәрнең мәғариф идарәсе башлығы сүзләренчә, быйыл Шаллыда 281 сыйныф оештырылачақ. Қабыл ету турында мәғлүмәтләр июль башында барлыққа киләчәк. Мәктәп оқушыларының әти-әниләре тагын нинди нечкәлекләрне исәпкә алырға тиеш. Бу хакта тулырақ Лилия Гатина материалында. Яңа оқу йылында шәһәрдә 8000-гә якын беренче сыйныф оқучысы көтелә, барлыгы 281 сыйныф оештырылачак. Булачак оқучыларны иң күп сонда Мәләкәс аръягы, Яшлек, Притяжение микрорайоннарында көтәләр. Гаризалар 1 апрельдән кабул ителә башлаячак. Беренче чиратта махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары укырга керә һәм әгәр өлкән баласы бу мәктәптә укый икән, ата-ана бу учреждениегә икенче баланы да кабул итүләренә хокуклы. Заявление подается следующим, можно подать следующим образом. Это первое, это через портал госуслуги.ру, значит, через оператора почтовой связи или же лично обратившись в школу. Еще раз говорю, да, с 1 апреля по 30 июня первый этап подачи заявлений для детей, которые проживают на закрепленной за школой территории. Икенче этап 6 июльдән 5 сентябрьгә кадәр узачак. Бу этапта мәктәпкә керү өчен гаризаны төрле урында яшәүче балалар бирә ала. Укырга керү өчен ата-аналарның берсенең паспорты, туу турында тоныклык һәм теркәлү турында документ бирергә кирәк. Мәгариф идарәсе башлыгы Рустам Хужин 65 комплекста төзелә торган яңа мәктәпкә кабул итү буенча аерым тукталды. Школа строится для обеспечения занятости детей города Набережные Челны, именно непосредственно микрорайона Яшлек. На сегодняшний день там более 3000 детей, поэтому для того, чтобы разгрузить и 42-ю школу, в том числе, идет стройка. Кабул итү 6 яш ярымнан 8 яшка кадәрге балалар өчен алып барыла. Баланы кешерәк яки олырак яшта бирергә теләсәң, психологик педагогик комиссияга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аның нәтиҗәләре буенча карар кабул ителәчәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Йоршалыда стационар булмаған сезонлы сәүдә объектларын урнаштыру өчен 58 урын билгеләнгән. Бүген бу хакта матбугат конференциясында икътисади үсеш һәм эшкуарлыкка ярдәм итү идарәсе башлыгы Гүзәл Гыйләҗева хәбәр итте. Объектларның күпчелеген җәмәгать киңлекләрендә урнаштыру планлаштырыла, алар кайларда булачак һәм Шаллы халкы моңа ничек карый? Бу сорауларга җавапларны безнең алдагы материалдан белерсез. Стационар булмаған сәүдә объектларының күбісі Табиев һәм Тукай яр буйларында, энтузиастлар бульварында, Жиңу яр буйы паркларында урнашачак. Шаллы халкы һәм шәһәр кунаклары билгеләп үткәнчә, җәйге кафелар һәм кечкенә павильоннар кирәк. Шундый парк урыннарында кафе, яңа кафелар ачылса, әйбәт булыр иде. Кеше бит инде гаиләсе белән килә, ял итәргә, көне буена килергә, может, барыбер, чтоб үзләре белән алып килмәскә, җайлыгына кереп ашап чыгырга. Кичкене балалар белән бик ул җайлы булыр иде. Су алырга да, берәр нинди перекус кебек әйбер булса да, миңа каршы бик файдалы булыр иде. Менә бездә 3 бала. Урамга чыккан саен аларның берсенең ишәсе килә, берсенең ашысы килә. Бик җайлы. Менә шулай урамда йөргәндә мөмкинчелек булгач, шулай сатып алырга. Сезонлы сәүдә 1 майда ачылыр, 31 октябрьдә тәмамланыр дип планлаштырыла. Быел стационар булмаган сезонлы сәүдә объекты урнаштыру өчен барлыгы 58 урын булачак. Шуларның 6-сы мобиль сәүдә объектлары. Эшмәкәрләр җиләк, җимеш һәм яшелчәләр, кулинария продукциясе, салкын эчемлекләр һәм кофе, туңдырма, шикәр мамыгы, кайнар кукуруз һәм башка күп нәрсәләр сатачак. Есть небольшое у нас изменение в части организации летних кафе при стационарных торговых объектах. В этом году для того, чтобы открыть летние кафе на муниципальной земле, примыкающей к стационарному объекту, не нужно уже будет подавать заявление для включения в нашу схему, схему размещения сезонных летних кафе. Табиев яр буендагы яңартылган өлештә бер прокат пункты кафе өчен ким дигәндә 2 киосок барлыкка килер дип планлаштырыла. Шулай ук стационар булмаган сезонлы объектларда урнаштырылырга мөмкин. Лилия Гатина, Илмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Шәһәр мәктәпләрендә мөһим нәрсәләр турында даими сөйләшүләр алып барыла. Бу атнада тематик дәрес Кырым һәм Севастопольның Россия белән берләшүенең 10 еллыгына багышланды. Безнең төшерү төркеме 7-нче мәктәптә булды һәм 6-нчы сыйныф укучылары өчен җиңү волонтерлары бөтен Россия хәрәкәте әзерләгән проектны карады. Самое длительное и долгое путешествие по Крыму произошло в 18 веке и связано с правителем, который и присоединил полуостров к России. Как звали данного правителя? Ярослава Усова үзінің 6А сыйныфында жиңу волонтерлары бүтін Россия харакаты командира ол сыйныф ташлары үшін Қырым турында сыраулар әзірләген. Бұ патриотик дәріске ол үш отнаға яқын әзірләне. Қызықлы мәхлумет әзіледім, викторина өткәрі үшін сыраулар ойлап топтым дейп сүйлік қыз. Это когда ты душой связан с этим делом, ты готов людей побуждать на это дело, помогать им, собирать всю команду, объяснять им, что надо делать. Нужно быть, иметь определенные качества, нужно уметь разговаривать, договариваться, решать конфликты. Бүгінгі дәрістің нішкәліклері турында волонтерлары бірнеше күнде омында фикір олышқан презентация әзірлегеннер. 7-ші мәктәп директоры сөзлерінше 5 елде омында оқушылар жиңу волонтерлары проектында актив қотнашалар. Бұл біздің оқушыларының патриотик тәрбие, гражданлық құқыларын, бұрышларын өтеу бойынша зор тәрбие шорасы болып тұра. Оқытушылар белгілеп өткенше, Қырым һәм Севастопольның Россия белән берләшүенең 10 еллығына багышланған бу тематик дәрес бик мөһим мәктәп оқушылары өчен үз илләренең тарихын белергә тиеш. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ораза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 12-нче көне. Сәхәр ашауны 3 сәгать 18 минутта төгәлләргә кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты кичке 17 сәгать 49 минутта. Шәһәрбез мәчетләрендә күркәм рәвештә ифтарлар уздырыла. Ифтарга авыз ачарга теләгән һәр кем килә ала. Темле файдалы табиғи, шолыда дұрыс тұқлану табиғи косметика, үләннәр һәм фито жиылмаларының заман шәкебіті ашылды. Дұрыс ешау рәуіші сәлемәтлікні һәм матурлықны соқларға ярдәм ите. Травница темле һәм файдалы. Дорогие друзья, рада вас приветствовать на открытии магазина «Травница». Травница дұрыс тұқлану табиғи косметика, үләннәр һәм фито жиылмаларының заманча файдалы һәм тәмле кибете. Экокиштәләрдә бортик табиғи компонентлардан, майлардан ясалған продукция үстерелгән ашлы һәм шикәрсез сый нигъмәт тәкъдим ителгән. Здесь нет сахара, кунжут, имбирь, изюм, чернослив и все самое полезное. Ассортимент шул кадәр киң ки, менюны тәмле яңалыклар белән төрләндерергә мөмкин. Я думаю, каждый человек в своей жизни задумывается о здоровье и правильном питании. Магазин «Травница» содержит в себе натуральные продукты, сырые масла, снеки без дрожжей, вкусняшки без сахара и, конечно, натуральную органическую косметику. Будем рады вас видеть. В выходные дни проводим дегустации и угощаем всех. Мұнда шулай оқ табиғи һәм органик косметика тәқдим ителә. Ул матурлықны һәм ешлікні соқларға да тиріні керекли витаминлар білен тулландырға да мүмкінлік берешек. Шуның арқасында ул чиста һәм матур болашақ. Я очень рада, что в нашем городе открылся такой хороший магазин правильного питания. Я уже вот набрала себе целый пакет различных вкусняшек. Будем пробовать. Яңа сықтырылған майларны, файдалы ризықларына һәм Кавказ фито жиылмаларын қолланып қорағыз. Олар көтәрінкі рух бере, кейфні көтәрі. Сәлеметлік өз қолығызда. Травница кейбіті Ситимол сәуде өзегінде бірінші қотта орнашқан. Бұл сізге жеткіресі сұңғы мағлюметті біз дейді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білен сау болашам. Есен сау болығыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 18 по 23 марта. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс.